Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Гаилә белән мәктәп хезмәттәшлек иткәндә генә бала көндәшлеккә сәләтле булып үсәчәк. Ата-аналар университетларыннан безнең репортаж. Дуслык белән көчлебез. Православие бәйрәме булса да, майча буны барысы да ярата. Мөслимдә очкычларны сымыйлар. Гади самолет модельләре бәйгесенең үзенчәлекләре турында коллегаларыбыз сөйли. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Рәсми хроника Душанбе көнне коррупциягә каршы эшчәнлек буенча комиссия утырышы үтте. Утырышны район башлыгы Рамил Муллин алып барды. Комиссия утырышында 5 мәсьәлә каралды. Коррупция җәмгыятьнең тотрыклылыгын какшата, шуның белән куркынычта. Коррупция куркынычы беренче чиратта сәламәтлек саклау, мәгариф, инфраструктура, торак коммуналь хуҗалык өлкәләренә яный ди район башлыгы ярдәмчесе Маил Бадретдинов. Районда коррупция юнәлешендә җинаятьләрне булдырмас өчен максатчан профилактик эш алып барыла. Мөслим районында коррупциягә каршы комплекслы 2015-2023 елларга Мөслим муниципаль районының коррупциягә каршы сәясәтен гамәлгә ашыру муниципаль программасы буенча алып барыла. Районда коррупциягә каршы тору өчен координациялаучы булып, коллегиаль орган коррупциягә каршы торучы өлкәдә комиссия тора. Коррупцияны кисәтү һәм булдырмау буенча прокуратура эшчәнлеге турында район прокуроры ярдәмчесе Рамил Мөхсинов сөйләде. Так, прокуратура района проведена проверка в сфере муниципальной нормотворчества деятельности 19 муниципальных образований района. В ходе изучения и анализа муниципальных проверок сельских поселений района принято в сфере противодействия коррупции и муниципальной службы выявлен ряд несоответствий положений действующего федерального законодательства. В целях устранения вывода нарушений было внесено 19 протестов, по результатам рассмотрения которых нарушения были устранены. Узган ел коррупциягә каршы эшчәнлек буенча комиссияның 4 утырышы үткән. Барлык 16 мәсьәлә каралган. Муниципаль хезмәткәрләрнең, аларның гаилә әгъзаларының керемнәре, чыгымнары, мөлкәтләре турында мәгълүмат җыюда коррупцияны кисәтү максатында эшләнә. Районда норматив хокукый актларга да коррупциягә каршы экспертиза үткәрелә. 2020 елда 331 норматив хокукый актка эшкә экспертиза уздырылган. Районда республика программа кысаларында эшли контрактлар кысаларында безнең бүген подряд организациялар да бар. Шуңа күрә аларда әлбәттә бу файдалы булып тыңлау. Ни өчен? Чөнки ни кызганыч, елдан-ел инде бу тема күтәрелсә дә, елдан-ел моның буенча укытулар, аңлату эшләре барса да, бүген әле коррупция белән бәйле булган җинаятләр кимеми. Муниципаль ихтыяҗларны тәэмин итү өчен товарлар, хезмәтләрне сатып алу өлкәсендә контракт системасы турында да чыгыш тыңланды. Бу өлкәдә коррупцияны кисәтү буенча башкарма комитетының муниципаль сатып алулар бүлеге җитәкчесе Разила Гараева сөйләде. Римма Абзалова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Район үзәгендәге мәктәпләрдә ата-аналар университетлары үтте. Мөслим урта мәктәбенең ата-аналар университеты баланың рухи сәламәтлеге сагында ата-ана һәм мәктәп бердәмлеге дигән тема астында узды. Сөйләшүдә балаларны интернет шелдәрендәге куркыныч төркемнәр йогынтысыннан саклау, гаиләдә әхлак нормаларын тәрбияләү темасы да күтәрелде. Бу хакта Әлфинур Нугманова репортажында. Ата-аналар университеты башланганчы һәркем мәктәп түгәрәкләрендә алып барылган эшчәнлекне чагылдыручы күргәзмә белән танышты. Үз эшчән сәнгатьтә катнашучы балалар сәхнәдә үзләренең сәләт осталыгын күрсәтте. Мәктәп директоры Илзир Мадьяров үз чыгышында белем һәм тәрбия процессында нинди юнәлешләргә өстенлек бирелүен бәян итте. Ел дәвамында укучыларның белем күнекмәләренә мониторинг үткәрелә. Укытуда дәвамчанлык анализлана, укучыларны танып белү дәрәҗәсен, укуга мотивациясын үстерү өстендә төрле эш формалары кулланыла. Мәктәпнең эчке контроль чаралары, администрациянең укыту сыйфатына контроле көчле. Икенче ел инде Мөслим урта мәктәбендә ир һәм кыз балалар аерым укый, ягъни гендерлы укыту бара. Бу яңалыкны кулланма итеп алганчы коллектив республика мәктәпләре тәҗрибәсен өйрәнгән, махсус курслар үткән. Теоретик яктан әзерлекләре булса да, укыту тәрбия процессында төрле ситуациялар туа икән. Адаптация эшере әле үтеп бетте дип әйтә алмыйбыз. Ул һаман да дәвам итә адаптация эшере. Аңа инде безнең бер яктан балалар, укучылар өйрәнеп килсәләр ипләп кенә, икенче яклап әтиәниләр өйрәнеп киләләр. Шул ук вакытта укучылар өчен дә аларда үч яклап та без адаптация эшерен үтәбез әле. Икенче ел 6 Б классын җитәкләүче Илмир Айгелдин гендерлы укыту процессында да, тәрбия юнәлешендә дә үзенчәлекләр булуын әйтә. Өйрәнделәр инде класста егетләр генә булуга инде укуда инде класста да ничектер ачыграк дип әйтәмез инде катнашалар. Мәктәптән тыш чаралар инде
кызлар классы белән бергәрәк үткәрергә тырышабыз инде. Аларны инде аралашуны ничектә булса якынайтуны карыйбыз инде. Чөнки инде көне буе инде алар дәресләрдә, класста аерымына укыгач, аралашуда җитми инде. Аерым укысалар да барыбер 5-легә, 4-легә генә укыйлар. Алай канәгать. Былай класс җитәкчеләре белән, укытучылар белән контактта торасызмы? Әйе, мин үзем роткомитетта, үзем председатель роткомитет шул классның. Алай, Аллага шөкер, укытучыдан да бик канәгать, укыту процессында да канәгать. Мәктәптә укучыларның иҗади сәләтләрен ачу өчен дә мөмкинлекләр зур. Балалар район һәм республика күләм бәйгеләрдә катнашалар, мәктәптә эшләүче түгәрәкләргә яратып йөриләр. Миңа Тукай мәктәбендәге түгәрәкләр бик нык ошый. Безнең аш-су түгәрәге бар, фольклор түгәрәге, театр түгәрәге. Мин бөтенсендә йөрим. Түгәрәкләр бик нык кызык үтә. Без вакытны дөрес һәм әйбәт үткәрәбез. Социализация инде балаларның инде тормышта төрле чараларда, кичәләрдә, мероприятияларда, экскурсияларда без бергә үткәрәбез. Алар берсе белән берсе бик теләп аралашалар. Мөслим урта мәктәбендә яңалык әнә шулай юл яра. Күп еллык эш тәҗрибәсе булган, белемле һәм яңалыктан курыкмый торган компетентлы укытучылар белән һәр башлангычның тормышка ашачагына шик юк. Әлфинур Ногманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Район мәдәният йортына җыелган лицей укучыларының әти-әниләре гаилә һәм мәктәп хезмәттәшлеге хакында сөйләште. Лицей директоры Лилия Хәбибуллина узган уку елында башкарылган белем бирү һәм тәрбия эшчәнлеген анализлап чыгыш ясады. Кадрлар техник җиһазлау мәсьәләләренә тукталды. Укучылар үз идарәсе президенты Алина Әминова әти-әниләргә балалары әйтергә теләгәнне җиткерде. Тәрбия эшендә буыннар бәйләнешенең мөһимлеге хакында лицей укучысының әбисе Миләүшә Гәрәева сөйләде. Лицей коллективының ата-аналар белән тыгыз элемтәдә булулары аларның эшчәнлекләрендә, ирешкән уңышларында ачык күренә, ди университет эшендә катнашкан район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова. Балалар темасын дәвам итеп, коронавируска бәйле узган ел 7 яшькә кадәрге балалар булганнарга һәр балага 5,5 мең сум күләмендә акчалата ярдәм күрсәтелде. 3 яшьтән 16 яшькә кадәрге балалары булганнар да өстәмә ярдәм алды. Пенсия фонды әлеге гаиләләргә декабрьдә түләүләрне гаризасыз башкарды. 2020 елның 1 июленә кадәр туган балага бернинди түләүдә башкарылмаса, пенсия фондына гариза тапшырырга кирәк. Гаризалар 31 мартка кадәр кабул ителә. Бу президент указы чыкканнан соң, ягъни 2020 елның 18 декабреннән соң туган балаларга да кагыла. Гаризада туу турындагы таныклык мәгълүматлары һәм банк счета реквизитлары күрсәтелергә тиеш. Дәвам итәбез. Авылда калып, үз тормышын корган гаиләләрне бүген геройга тиңлиләр, чөнки нинди генә уңайлыклары булмасын, авылда калучылар сирәк. Миләүшә һәм Сирин Хуҗиннар шундыйларның берсе. Авыл тормышын яхшы белгән һәм башкача яшәүне күз алдына да китермәгән Хуҗиннар гаиләсе турында алдагы сюжетта. Авыл җирендә яшәү өчен бөтен шартлар да бар хәзер. Яшьләр дә булган мөмкинлекләрне кулдан ычкындырмаска тырыша. Тугаш авылында гомер итүче Миләүшә һәм Сирин Хуҗиннар да шундыйлар рәтендә. Авыл җирендә яшәгәчтән мал асрау шарт инде ул кирәк. Менә авыл җирендә яшәгәчтән күпләп маллар тотабыз, карыйбыз. Әти-әниләр асрыйлар дигәндә инде минем иптәшем булыша. Җәйлек кышлык карашалар инде җәйләрен, пешәннәр әзерлибез. Күңелле инде авыл җирендә малсыз булмый, мал кирәк дип табам. Хуҗалыкта эш кышлау, эш савым сыеры, эш бозау 20 баш сарык исәпләнә. Җәйгелектә күпләп кыш-кырт та асрыйлар. Авыл җирендә торгач мал асрыйсы килә инде, гомергә асрадык бит инде. Балалар ярдәм итә инде, алар ярдәм итмәсә булмый, пешән әзерләргә кирәк. Кайтканны инде карарга тырышабыз инде. Яшь гаилә әти-әниләре белән төп йортта гомер кичерә, ярдәмләшеп үзара эшләгән хезмәт тәмле була шул. Хуҗалыкта җир эшләре, малларга азык әзерләү өчен бөтен төр кирәкле техникалары да бар. Гаилә башлыгы балаларның яшәү тәмен намуслы хезмәттә күрүләренә сөенә. Балалар белән бергә яшибез инде төп йортта. Мал асрыйбыз. Электриктән дигән zaman. Авыл җирендә яшәп малда тотмасаң бит инде ят була инде ул. Гомер бакый әти бабайлар мал белән яшәгәннәр бит. Моңа кадәр туган як агрофермасында үлчәүдә эшләгән Миләүшәнең дәүләттән ярдәм алып үз йортларын булдырасы. Күпләп мал-туар асрыйсы килә. Ләкин аның өчен авылда эшләү төп шарт булып тора. Теләге булган кешегә хөкүмәт тә ярдәм күрсәтсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Афган утларын кишкен Илшат Гәрәевның дуслары Суворов дип бирде. Курку белмәс солдат буларак танылган ул. Илшат Гәрәев белән Лилия Шәймиева танышып кайтты. Әфганстан сүзен ишетү белән аның йөрәгендә мәңге төзәлмәс яра сакрап куя. Тырыш авылында яшәүче Әфган сугышы ветераны Илшат Гәрәев үткәннәрне теләсә дә оныта алмас иде. 78 елда октябрьдә инде армия сафларына киттем. Куйбышевта бер ел хезмәт иттем шофер булып. Аннан соң инде безне ян декабрь аенда әйттеләр Афганга дип. Афганга без Тотскә аркылы кирдек инде. Кабулдан 120 километр. Пакистан границасы арада тауга куйдылар инде юлда сакларга бөтен батальон. Куйбышев шәһәренең гомуми хәрби полкында төгәл 1 ел хезмәт иткәч, Илшатны Әфганстанга җибәрәләр. 2 тапкыр Термез шәһәренә чыга солдатлар. Бамьян шәһәренә барганда көчле атышка туры килеп, чолганышка эләгәләр. Су җитмәү инде безнең күбрәк авырлыклар булды. Шул аны Бамьян шәһәренә барганда 1-2 сәгать окружной яттык. Монда 2 малай үлде инде безнең, 4 малай яраланды. Шундый чаклар булды. Анда баргас күнәгә син. Берәү дә үләм дип бармый, сугышына да нинә дә. Ана ул нәрсәсен дә әкренеп күнегеләр дип әйтәсе килә. Мөштәшемнең бик авырлыклар кешегә инде Афган җирендә булган. Шуларга карамастан инде алга таба тырыша. Үткәннәр бик исенә төшә. Иптәшләрен ничек искала инде. Илшат абый тормыш иптәше Рәсимова белән 2 бала үстергән. 3 оныклары бар. Әфганчылар да, чордашлары да аңа исеме белән түгел, ә кушаматы белән дәшә. Суворов диләр аны. Мәктәп елларыннан ук укырга яратканы, фәннәргә мәхәббәте, башлангыч хәрби әзерлек дәресләрен аеруча яратканы өчен бирелгән әлеге кушамат әнә шулай ничә еллар озатып йөри үзен. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Православие динендәгеләр май чабуны көтеп ала. Хәер, православие динендәгеләр генә түгел, бәйрәмне татарлар да, руслар да, башка милләт халыклары да үз итә. Уен көлке белән үрелеп барган май чабуны кыймак бәйрәме дип йөртүчеләр дә бар. Рус шуганда узган май чабудан Лилия Шәймиева репортажы. Рушшуган җирлегендә үткән бәйрәмгә халык аеруча күп килә. Быел да искәрмә булмады. Алдагы еллардан аермалы буларак гаиләләре, балалары, туган тумачалары белән килүчеләр дә шактый иде. Мөселманнар да электән килгән матур гадәтне саклап, май чабу бәйрәмендә бик теләп катнашты. Славяннарның күптәннән булган матур бәйрәме. Шуның өчен мин сезнең барыгызны да бу бәйрәм белән тәбрик итәм. Һәм сәламәтлек, сездә уңышлар. Жизнерадостно, всегда с удовольствием ждем. Это вспоминает и молодость, мы вспоминаем, как мы веселились, как нам было хорошо. И сейчас, хотя мы уже старые, вот можно сказать, я мало выхожу, и то набралась силы и пришла на матч, чтобы проводить еще раз эту масленицу. Катаются на лошадях, у нас блины едим, масляные. Концерт у нас выступают артисты, и малый, и стар, все выходят в круг, все пляшут, все танцуют, все радуются. Желаю всем крепкого здоровья и счастливой жизни в своей. Борынгы рус халык бәйрәме булып саналган Масленицага төрле милләт халкының бик теләп килүе аңлашыла. Салкын һәм узакка сузылган кышны шул рәвешле озату, язны каршы алу дип ышана халык. Каждый год мы проводим Масленицу. Очень весело и интересно. К нам приезжает очень много гостей. Шуганских родственники все приезжают. Также из Муслюмова, из Михайловки. Из Баланов приезжают гости, Чекмаковский. В общем, со всей округи собираем гостей, празднуем широкую Масленицу. Также мы готовим уху, угощаем блинами, чаем. Бу елны да кыймакларны әллә нинди формаларда пешереп алып чыкканнар иде. Бәйрәмдә теләгән һәркем тарантаслы бизелгән атларда йөрде. Аеруча бала-чага авыл урамнарын әйләнергә чират торды. Клоуннар яз кызына үз хукукын бирергә теләмәгән кар малае Масленицаның бизәге булды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Май чабуны район үзәк китапханәсендә дә билгеләп үттеләр. Китапханәчеләр балалар белән хәрәкәтле уеннары оештырды, табада кыймак чыжлады. Кыскасы бәйрәм җыр-биюләр, уеннар белән бик күңелле үтте. Онытылып баручы милли йолаларны, гырыф-гадәтләрне яңарту максатында күп эшләнә. Район мәгариф идарәсе бу куелында аулагый проекттан башлап җибәрде. Проект кысаларында мәктәпләрдә, балалар бакчаларында төрле чаралар үтә. Лицейда узган аулагыйда Әлфинур Ногманова күңел ачып кайтты. Аула
Мөгаллимнәр дә әнә шулай уен, көлке, җыр, бию тынмый. Ялгыз гына да күмәкләшеп тә җырлыйлар. Биючеләргә дә осталыкларын күрсәтергә форсат туа. Телебезне саклау, милли гореф-гадәтләребезне барлау максатында төрле чаралар үткәрелә. Менә инде безнең бүген Аулаги проекты кысаларында чираттагы безнең чара, ул бик матур бара. Аралашырга кирәк. Бер кайчан да җанлы аралашу кешенең телефонында, компьютерында, интернетында бер кайчан да алыштырмаган. Турыдан-туры күзгә карап сөйләшкәндә генә кешенең ихласлыгы ачыла. Элеккеге йолаларны кире кайтарып, балаларны шушы рухта тәрбияләп, яшьләребез өчен көрәшергә кирәк. Лицейда узган аулак өйгә сәнгать осталары күп җыелган иде. Районның татар телчеләре, лаеклы ялдагы мөгаллимнәр, яшь укытучылар эш мәшәкатьләрен онытып, рәхәтләнеп күңел ачты. Ата-аналар комитеты әгъзасы Гүзәл Галиеваны, Мөслимнең иң шәп баянчысы Алин Зиннуровны да чакырганнар. Бүген мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләренең халкыбызның кичке уен, аулак өй кебек милли гореф-гадәтләрен яңартуга алынуын аңларга була. Балаларда элек-электән килгән гореф-гадәтләргә карата хөрмәт уятырга тырышалар. Җырлап биюле уеннар аша туган телебезгә хөрмәт тәрбияләү, балаларның тел байлыгын арттыру уе белән яналар. Татар теле һәм әдәбият укытучылары инде бу аулак өйләрдә үткәнебезне барлый, киләчәгебезгә, киләчәк буыннарга менә шушы тарихыбызны кире кайтара. Без анда кул эшләре белән дә шөгыльләнәбез, чигәбез, бәйлибез, тегәбез дигән кебек милли ашларыбызны да искә төшерәбез. Менә шундый матур йолаларны, борынгы җырларны һәм гомумән татар халкына гына хас булган бөтен гореф-гадәт, күркәм йолалар, күркәм гадәтләр искә төшерелә, барланыла. Бу юлы кунаклар 60-70 еллардагы аулак өйләр белән бәйле истәлекләрен яңартты, кызыклы хәлләрне барлады. Табышмаклар да чиштләр, аулак өйдәгечә җырлап, биеп тә күрсәттеләр. Юктан гына халык уен кораллары ансамбле да оешты. Эльфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе базасында кызыклы чара үтте. Биредә самолетларны сынадылар. Гади очкыч модельләрен очырту бәйгесен Офык мәктәптән төшләр үзәге оештырды. Тыныч күк өчен рәхмәт. Шул исемдәге чарадан Лилия Шәймиева. Чараның төп максаты укучыларны техник иҗатның бер төре булган авиа модельләштерү юнәлешенә тарту. Гади самолет модельләрен үзләштерү, очкычларның аэродинамика нигезләрен гамәлдә сынап карау. Ярышта гомуми белем бирү мәктәпләре белән бергә мәктәптән тыш эшләр үзәгенең техник модельләштерү берләшмәсендә шөгыльләнүче укучылардан торган команда да көч сынашты. Балаларга бик нык ошый. Менә һәр мәктәп шушындый матур самолетлар ясап килгән, тырышканнар, ясаганнар, әзерләнгәннәр. Biz bu konkursımızın kиләчәктә дә үзебезнең планга кертеп, һәр ел сайын үткәрергә исәпләп торабыз. Катнашырга барлыгы 10 мәктәп теләк белдергән. 3 укучыдан торган команда үзләре белән самолетларда ясап алып килгән иде. Сынаулар 3 урында бер үк вакытта башланып китте. Командалар очкычларны мишеньга тидерүдә, еракка очыртуда һәм һавада озак вакыт очып баруда ярышты. Егетләргә бу конкурс бик кирәк. Икенче елга шулай итеп актив булып катнашырга җыенабыз. Тыныч тормыш өчен рәхмәт конкурсында катнашабыз. Бу конкурс безгә бик ошады. Мәктәптә әзерлектәр бик озак үтте. Бу конкурс 3 турдан торды. Һәм һәрберсендә без бик теләп катнаштык. Мин бу ярышта катнашуыма бик шатмын. Без бу ярышка күпме көчне куйдык, бик күп әзерләндек. Һәм наверное без җиңдек дип уйлыйм. Biz Müslim lisey укучылары, biz bu конкурска бик теләп катнаштык. Без лицейда аларны бик ошырттык, әзерләндек. Безгә бу конкурс бик ошый. Этапларның нәтиҗәсе маршрут кәгазенә язып барылды. Ярыш азагында очкычлар саналды һәм җиңүчеләр билгеле булды. Беренче урынга Мөслим гимназиясенең гимназистлар командасы чыкты. Икенче урында Әмәкәйнең Адреналин командасы, Стрижи исемле Рушуга мәктәбе командасы 3нче урынга лаек булды. Призлы урын алучыларга район мәгариф идарәсе һәм мәктәптән тыш эшләр үзәгенең мактау кәгазьләре, катнашкан һәр командага сертификатлар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.
12 март көне Яшьлек спорт комплексында волейбол ярышы үтте. Бәйге Мәктәп волейбол лигасы республика проектының муниципаль этабы буларак оештырылды. Волейбол ярышын Лилия Шәймиева күзәтте. Волейбол кебек командалы спорт уены елдан-ел җирлегебездә популярлык ала бара. Әлеге уен төрен егетләр дә, кызлар да үз итәргә өлгерде инде. Мәктәп волейбол лигасы ярышларында барлыгы 12 егет һәм 9 кыз командасы катнашты. Мен спорт белән инде бик күп еллар шөгыльләнәм, волейболны, баскетболны бик нык яратып уйныйм. Һәм инде без ярышларда гел призовой урыннар алабыз, мен ул бик ошый. Һәм менә шу бүген дә без Тукай мәктәбен якларга, үзебез мәктәп өчен горурланып торырга, уйнарга булдык. Безнең инде балалар спортны бик нык яраталар. Баскетбол, волейбол икесендә әйбәт кенә йөреп инде без уңышларга ирешәбез. Үткән елны инде менә безнең егетләребез волейбол буенча республика күләм үткәрелгән ярышларда 3нче урын алып кайттылар. Гомум команда зачетында егетләр арасында җиңүче булып Мөслим урта мәктәбе командасы танылды. 2нче урында лицей, 3тә Күбәк мәктәбенең егетләр командасы. Бүгенге ярышта барлыгы 20-гә якын команда катнаша. Бу ярышта җиңгән командалар безнең кызлар командасы һәм егетләр командасы үтәчәк зона ярышларына һәм Мөслим данын яклап, алар шәһәрләрдә безнең данны яклап катнашачаклар. Кызларга да кызык, тырышалар. Аларның да инде җиңүчеләре килә. Безнең Муханова инде элеккән волейбол белән бик шулы, волейбол белән бик известный дип инде русча әйткәндә күп кенә Марсалны котканнар, күп кенә еллар алар Татарстанга барган булган, Татарстанда урын алган булганнар. Шул традицияләрне без дәвам итәргә тырышабыз. Кызлар арасында лицей командасы җиңүче булды. Мөслим урта мәктәбе командасы 2нче урында булса, Салавыз Муханлылар 3нче урын белән канәгатьләнде. Җиңүче командалар зона ярышларында катнашачак. Бәйге март азагы апрель башында Бөгелмә шәһәрендә үтәр дип көтелә. Комбинацион спорт төрендә уенчыларыбызның реакцияләре көчле булыр дип ышанып калабыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне сабак булсын тапшыруы көтә. Бездән аерылмагыз. Мин тракторчы. Мин диктор. Мин табиб. Һәм без блогерлар. Син дә үз һөнәреңне социаль челтәрләрдә күрсәт. Иң мөһиме татарча. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм матбугат.ру порталы тәкъдим итә. Блогер татар бәйгесе. 10 җиңүче 20,000 мең сум премия белән бүләкләнәчәк. Бәйгенең шартлары blogger.tatar сайтында. Син дә лайкка лаек. 27 марта в 13 часов по московскому времени в прямом эфире будут названы имена лауреатов окружного фестиваля детских и молодежных театральных коллективов «Театральное Приволжье». Победители в номинациях «Лучший молодежный спектакль», «Лучший детский спектакль», «Лучшая режиссерская работа», «Лучший актер и актриса» будут определены по итогам экспертного голосования членов жюри из 14 регионов округа. Смотрите видеоверсии 28 лучших спектаклей в Приволжском федеральном округе на сайте фестиваля театральное-приволжье.рф. Беренчеләр өчен бәхет сәламәт балаларда булса, икенчеләр өчен акчада, өченчеләр бәхетне эчелгән аракы күләмендә күрә. Статистика мәгълүматлары буенча республикада руль артында эчеп йөрүчеләр саны елдан-ел арта бара. Безнең җирлектә дә бу сан куанырлык түгел. Узган ел 87 кеше исерек хәлдә тоткарланган булса, быелның ел башыннан бу сан 20. Кеше нигә эчәсең? Югыйсә эчкече үзе генә түгел, башкалар да гаепле. Берәр бәйрәм җиттеме, кеше иң кадерле нәрсә итеп өстәлгә аракы чыгара. Дуслар, туганнар бер-берсен сыйлый. Бу традицияне кеше үзе булдырган. Бәби тәпиенюа, аракысыз туй да күңелсез уза кебек. Бәлки бу электән аңга сеңеп калгандыр. Исерек яшь
руль артында тоткарланганнар даи хезмәткәрләреннән җибәрүләрен сорап үтенә. Әз генә эчтем, кичә эчкәннеке калгандыр дип хәйләләргә тырыша. Sizni ko'rgandan so'ng va sekirib o'tirdi bit. Men magazinga kirib ketgachdan u sekirib ketdi. 80. 80 sekirib o'tirgan ekan. O'zing yurgan yangi kishiga sotamasang bir vaqtda sen mushuk kishi. Torchamiz pastansiyaga qardik. Men ularni ko'rsatasim priorada. Bo'lar olasizmi? Yo'q. Men ular olam. Sen urib para qo'yishdimi yo'qmi? Nada интересно. Соңғы арада Қызғанышқа Қарсы район жерлегімізде ішіп идара еткен шоферлар саны артып бара. Ел башынан январ айында 6 кіші тұтқарланса, февраль айына шыққаштан 12 кіші ішкен келеш идара еткен үшін тұтқарланды. Ала қотқы шаралар көрілі, ішлері сутқа жіберілді. ЮХИД инспекторлары доими рейдлар уздыра. Олар барышында теркелгән иң күп хокук бузулар, шоферларның иминлек коешын электермәү һәм балаларны махсус креслодан башка йөртү. Соңгы арада рейдларга бик шәс эша башладык. Рейдлар вакытында күбрәк ремень эләктермәгән кешеләр тоткарлана. Детский коляска булмаган балалар. Куркынычсыз коешлар төрләре безнең өчен түгел, үзләре өчен инде алар күбрәк безне күргәч эләктерә башлыйлар инде. Семьдесят. Документарно проверял. Документарно проверял. Қошыға машина келеді. Қоя шабасың бай. Жоқ, встречный келеді. Жоқ бай. Труп. Столько не живет. Труп? Действительно. Труп. Исерек шоферлар белән көрәшү өчен Telegram каналы да булдырылды. Ләкин нәрсә генә уйлап чыгарсаң да, исерек килеш рульдә йөрергә гадәтләнгәннәрне бу гына туктата алмый. Спиртлы эчемлекләр эчеп руль артына утыручылар үзләре турында уйламасалар да, башкаларны куркыныч астына куюларын онытмасыннар иде. Мөмкинме миңа чыгып кысырга и көмәк итәргә? Менә эшне беткәндә чыгасың. Мин монда кысыммын. Güzelmişsin işte. Sene şıkta 1,355 miligram litre udu koyumuyla. Bu bugün günde normalden 8 topur koyar. Eğer de pribor var saglasın bir sagamında saglasın yapıyorsun. Saglasın mesela baliska protokoldan da tüyün balisası. Saglasın bir sagamında kurasın. Saglasın mı yok mu? Saglasın. Ha? Saglasın şu? Ne? Bilmem şu vakit doğru. 20 sene deyip gittin mi? Yok 20 sene deyip gitmem конечно. Просто ondan sonra magazin işlemi Müslüm rayonunda. Ne yaptığından bir turasın. Bilemiyorum. Ölürler bitinde. Videoga yazdırıp turabız. Kolgadan boğulmasın бар. Керекмей. Қарағына миңа қара. Аның видеосы керекмей миңа. Алдағы қара, алдағы қара. Одан. Мен ана қара, яздырылға тиіс. Сен айттым яздырабыз деп. Біздікі де яздырылабы. Демне оңай аяққа да қолда қоймыз, менде оңай аяқ сөйлеу. Подпис қоясың ма, там бір қот сұрайым. Таныштырдым. Сен қотышмал енді. Қотышмайдым. Жоқ, қоймадым. Отказываешься ма? Құры закон вакытында орақыны шираттырып алганнар. Ул дефицит булган. Хәзер кешенең вакыты һәм акчасы бар. Барыбыз да эшләр өчен туган. Әгәр кеше нәрсә беләндер мәшгуль икән, аның эшәргә вакыты калмый. Оракы сата торган кибетләр шат сайын булганда, халыкны ойнатуы бик кыен шул. Кичке уннан соң спиртлы эчемлекләр сатарга ярамаса да, эчәм дигән кеше барыбер җаен таба. Исерек кешегә эчмә дип әйтүнең дә мәгънәсе юктыр кебек. Оракыга сарыф иткән вакытларын якыннары белән үткәрүнең күпкә кыйммәт булуын аңлаганда, артык соң буласын, кайчан аңлар икән кеше. Тормыш барган сайын кеше үзенең үткәненә борылып карый, кылган гамәлләренә бәя бирә. Гомер буе исерек сазлыгыннан чыга алмаганнарны алда бары тик караңгылык көтә. Башкаларның хаталарын кабатламагыз. Исерекләр сезгә үрнәк түгел, сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.